Хәлдәр нисек? Bugün 6. ders bulmanı. Bunun uğruna bizi kitapxonaga alıp keldiler. Bunda türlü bayramlar o'tkazarga bo'lar. Super! Ярай, бик һәйбәт. Туган көнең белән сыйныфташларың котланылармы? Юк әле. Котларга. Алган кәнфитләреңне таратып бирдеңме? Әлбәттә. Кайсы берәүләр хәтта рәхмәт дип тә әйтә белмәй. Ярар, тиздән әйтерләр. Әсәй. Әв, Saymeram Aydil, bugün bizde kimseler bulamı? була. Бу бит һинең туган көнең. Карале кызым, әгәр теләһәң калган иптәшләреңне дә сакыра алаһың. Olayha biz ekskursiyan hum, tura bizge kimsek bulamı? Була, кызым, була. Тик ата-әсәләреннән рөхсәт торһаңдар, яме? Рәхмәт әсәй. Һин иң яхшы әсәй. Ярар, кызым, минең эшем күп балам. Ярар, хуш. Balalar, yakınırak kiligid әле. Камила, киләле бында. Balalar, әйтегез әле, бүген кемнең байрамы? Камиләнең туган көне. Дөрес, Айгиз. Бүген Камиләнең туган көне. Әйдәгез әле, бөтәбез дә котлайык уны. Ришат. Хәдер, һөйләшеп бөтәм дә үзем яныңа барырмын. Азык түлек артынан барырга кирәк. Каймак кирәк тот пешерергә. Айнур барып килһен. Айнур бер сәгать элек тренировкага китте. Әйе, тыңлайым. Бында мине бүлдерделәр. Докладта ул турала һүз буласак. Әйе. Хәдер, бына таптым. Технология CRISPR произносится как CRISPR и представляет собой биологическую систему для изменения ДНК. Ярай. Һинеңсә булган, Шамил. Өченче пунктты кыскартырмын. Һин хаклы. Һин Шамил агай менә һөйләшәһеңме? Әйе. Эш буенча. Кадерле, Шамил агайың бүген кис гаиләһе менән үзе безгә кунакка килә. Менә йокы бүлмәһенә бикләнерһегез дә, күңелегез булганса һөйләшерегез. Ә хәзер марш каймак артынан. Ярай, Шамил. Кисен кызымның туган көненә килгән сөйләшербез. Бында мине каймак проблемаһын хәл итә алмайдар. Каймактың дөньяви запастары бөтеп бара икән. Ярай, кисен көтәбез. Ришат, менә бында нимә алырга кирәклеге барыһы ла ябылган, яме? Ярай. Тыңлайым, һәм бойгын. Бар, яһәтрәк бу. Хәдерлем, мин кайттым. Атай кайтты хәзер, кызым, хәзер көтеп тор әле. Сак кына көтеп тор, яме? Киләм. Сак кына көтеп тор, атай кайтты, кызым, хәзер. Каралым, балаларга нимә алдым? Шампан шарабы? Балаларга? Әйе. Балалар өчен газировка. Ташы хаста ысын шарап тумак, айырып та булмай. Үзем дә аптырап калдым. Ә олыларга? Алдым, барыгына да кайгырма. Катыһын да, агын да, кызылын да, татлыһын да, барыһын да алдым. Өстәлдәрне куярга кирәк. Курсама, куярмын. Каймак алдыңмы? Алдым. Ихтибар, әйдә. Кызым, абыл һинең туган көнеңә той. Ә хәзер теләктәреңне теләгән бала.
Күбрәк тип була хәзер аракы белән шайрагы да ул коньяк белән тип әйтәйгәндә. Бурын камыл гына. Браво. Мин ис белгәндә ата-алатайнар шулай туттак куялар да шулай җибәрәләр иде. Һәмер кенә камыл. Камылны диенне күмитә бәйләгәннәр бит инде бурын. Караштыра барыш. Шуңа менә бу шешәләр белән шайрагы туттак тугандар тапмый. Калдыгысы бүтәнендә. Бүткәнсеген әйдәгез. Олалар кебек отырабыз. Дөрес. Балам, халык экелектен ямандан тыя келген. Адам бөтә акылы, бөтә һавагы ижадында хакланган. Әсәндән хөтен ау итмә дигән. Ау ул агыл дигән. Яхшыны искәдә һау булыр. Ямандан искәдә ау булыр дигән. Әсәй, михәде. Килен. Итәме шулай? Итә. Рәхмәт. Нигә нәрсә яшәр? Нигә мөмкин? Мин һинең яшендә. Рәхмәт әйе. Арарыз һәм зиһен асыла. Бераз һәм кәйф күтәрелә. Һыуда нимә бар? Димәк, бактерия. Атағыла шулай дип әйтәләр. Кто не рискует, тот не пьет шампанское. Әйдә. Тот, спортсмен. Яхшыны искәдә һау булыр. Ямандан искәдә ау булыр дигән. Сарттарынан хәбәр итеп кайткас, без авылда яшәнек, клубка сыга торгайнак, анда күңелле булган гармунда уйный торгайнак, монан кушауда кызлар киләләр. Балалар, ихтибар, барыгыз да күзләрегезне йомыгыз. Бездәмени. Барыбыз да һәм эстән генә теләктәр теләйбез. Теләктәр. Йомдыгызмы? Йомдык. Хәзер күзләрегезне асыгыз. Кызым, сине тагыла бер тапкыр туган көнең белән котлайбыз. Инде бар теләкләрең тормышка ашмый. Туган көнең белән. Менә шулай дөресрәк. Афарин, шулай эшләргә кирәк. Алла хөрмәт.